2014 елдан бирле бу олимпиада үткәрелә. Сигезенче тапкыр халыкара олимпиада үткәрелә рус теленнән. Рус мәктәпләре булмаган балалар өчен, сигезенче һәм унынчы сыйныфлар өчен. Бу безнең өчен бик күңелле, бик шатлыклы олимпиада, чөнки без аны Пушкинның туган көнендә, аннан соң илебез күләмендә рус телен билгеләп үткән көндә ябабыз, йомгак ясыйбыз. Шуның белән без үзебезнең өлешебезне рус теленең үсешенә, аның матурлыгына, аның аһәңенә, аның яңгыравына һәм аның безнең барыбызны да берләштереп, барыбызны да якынлаштырып, шул телдә сөйләштереп, бер-беребезне аңлаштыру теле икәнлеген аңлап, аның мөһимлеген тоеп яшибез. Менә безнең төп максат шул. Шуңа күрә бүгенге олимпиада бик кызык. Һәм бу олимпиаданың әһәмияте тагын бер нәрсәдә. Монда бит әле Казахстаннан килделәр, Россиянең 14 төбәгеннән килделәр, үзебезнең Татарстаннан. Башкортлар да бар, чувашлар да бар, марилар да бар, татарлар да бар. Бөтен бер халыкның, менә шушы халыкларның дуслыгын тәэмин итеп, аларның бердәмлеген тәэмин итеп, бер матур гаиләне корып, аны ның үзәгендә тотучы дәүләт телебезгә булган хөрмәтебезне тагын бер тапкыр чын йөрәктән күрсәтәсе, аны аңлатасы һәм яшьләрдә ул телгә тагын да күбрәк мәхәббәт үстерәсе кирәклеген без бүген күрәбез һәм аны аңлыйбыз.